Сәлем, достарым, бүгін мен сізге батыр тышқан малай турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Көннәрдән бер көнне тышқан баласы батырайып, сәяхәткә чыгып киткән. Әбисе аңа көлшәләр пешереп, аны озатып калган. Тышқан баласы иртә белән чыгып киткән дә кичкә әйләнеп кайткан. «Ихәбекәй!» дигән ул керә-керешкә. «Тундрада миннән дә батыррак, миннән дә көчлерәк җанвар юк икән бит. Каян белдең аны?» дип сораган әби тышкан. Тышкан баласы ашыга-ашыга сөйләргә тотынган. Уядан чыгып, сукмак буйлап киттем мин. Барам. Бара торгач, бер диңгезгә килеп җиттем. Диңгез шундый зур, дулкыннары тау хәтле. Ләкин мин куркып тормадым. Суга сикердем дә диңгезне йөзеп тә чыктым. «Кайда соң ул диңгез?» дип сораган әби тышкан. «Кояш чыккан якта» дигән тышкан баласы. Дип көлеп җибәргән әби тышкан. Анда кичә бер болан тоягы белән җирне тырмап тора иде. Тояк эзенә су җыелгандыр. Алайса, азагына кадәр сөйлим. Тыңла, дигән тышкан баласы. Диңгезне йөзеп чыккач, мин әзрәк кибендем һәм юлымны дәвам иттем. Бара торгач, бер тауга килеп җиттем. Нишләргә? Тауны әйләнеп узсаң вакыт тар. Мин бер дә куркып тормадым. Йөгереп килдем дә тауны сикереп чыктым. Бу тауны беләм мин, дип көлеп җибәргән әби тышкан. Ләкин тышкан баласы аны тыңламаган, ул сүзен дәвам иткән. Тауны сикереп чыккач, мин юлымны дәвам иттем. Карыйм, 2 аю сугышып ята. Берсе ак, берсе соры. Мин куркып тормадым. Йөгереп килдем дә икесен 2 якка чиеп аттым. Әби тышкан бераз сүзсез торганда оныгына әйткән. Монсы ак көя белән соры чебен инде дигән. Шул чак тышкан баласы җылап җибәргән. Димәк, мин батыр да, кыю да түгел, дип үксегән ул. Әби тышкан елмаеп, тышкан баласын юатырга тотынган. «И улым, бәләкәй тышкан баласы өчен тояк эзендәге су диңгез, түмгәк биек тау, көя белән чебен чын аюлар кебек. Син аларның берсеннән дә курыкмагансың. Димәк, син чынлап та тундрадагы иң батыр тышкан баласы». Менә күрдегезме, дусларым? Һәркем батырлыкны үзенчә аңлый. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!